Йомшак! Сәлем, Сәрбиназ! Йомшак, син беләсеңме, Оғыз-Дел Салада дөньядағы иң бейек вулкан. Охо, белмейдім. Хәзер без ясый торган вулкан кечкенәрәк, ләкин ул чыннан да атылачак. Шулаймы? Алайса тизрәк ясыйк, Сәрбиназ. Минем бик күрәсем килә. Безгә нәрсәләр кирәк булачак? Тирән төпле тәлинкә, су, буяу, чәй калагы, сода, савыт-саба юы сыекчасы, лимон сиркәсе, пластилин, кашы, җилем, катыргы. Башта без катыргыдан конус ясыйбыз. Конусның кырыен җилем ярдәмендә ябыштырабыз. Тәлинкә төбенә сода, савыт-саба юы сыекчасы, лимон сиркәсе салабыз. Буяу тамызабыз. Хәзер безгә вулканны тәлинкәгә пластилин ярдәмендә яхшылап ябыштырырга кирәк. Вулканның өстен кашы белән кисеп алабыз. Бу вулкан атылачак урын була. Аңа су салабыз. Охо, бигрәк көчле итеп атылды бу вулкан. Бу ничек шулай килеп чыкты соң? Аңлат әле, Сәрбиназ. Лимон сиркәсе һәм сода үзара реакцияга керә. Бу вакытта бик күп итеп углекислый газ бүленеп чыга. Савыт-саба юы сыекчасы бу процессны тагын да көчәйтә. Бүгенге көндә кыры җирдә 900-гә якын актив вулкан исәпләнә. Җирдә ата торган вулканнарның гомуми санын исәпләп чыгару кыен. Чөнки аларның күпчелеге дөнья океаны төбендә урнашкан. Бигрәк акыллы син, Сәрбиназ. Тәҗрибәң дә кызыклы. Моның өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сау бул, Йомшак! Сау булыгыз, дуслар! Сау булыгыз.